8 декабря. Пирамида. Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз Яңа Гасыр телеканалында. Безнең тапшыру реалити-шоу форматында. Барлык героиняларда реаль, аларның хис-кичерешләре, тойгылары барысы да чын ихластан. Һәм безнең төшерү урыны ул студия түгел, матурлык салоны. Бүген мәсәлән без Теравита сәламәтләндерү үзәгендә. Барлык үзгәреш этаплары да биредә узачак. Үзгәреш этапларын башлап җибәргәнче, әйдәгез бу одна героинясы белән таныштырам. Сәлам кызлар. Сәлам. Менә шундый кызлар командасында җыелдык без бүген. Безнең героинябыз Альбина. Дигән. Коткан утыра. Күрәсең, менә без синең дусларың гына Лениз, Диләрә, Зилә. Синең инде безнең яртыбызны күргәнең бар. Син инде съемканың нәрсә икәнен беләсез. Дуслар аптырап утырмагыз, каян белән, нишләп булаларны белә ди. Без теге шәхсән якыннан таныш түгел, ләкин хәтерләсәгез, Альбина безгә тапшыруга килгән Рамилне үзгәргәннән соң каршы алырга килгәндер. Әйдәгез әле бу моментны искә төшереп алыйк. Безнең янәшә бездә ике туган апасымы, сеңлесеме? Апасы Альбина һәм Альбинаның дус кызы Фәридә. Кызлар, каршы алабызмы Рамилне? Әйе, без хәзер. Мин танымадым да. Менә шулай, кайчандыр Альбина Рамилне каршы алганды. Бүген Рамил сезне каршы алырга киләме? Юк, шул. Килә алмый бүген эшли. Ул бит азна кайдан хәтле килгәне безгә. Ул әзерләнгән, ул даже менә аңарга стилистлар подбирать иткән киемнәрне, шундыйлыкларны карап үзенә алган. Ага, молодец. Ул бик нык та әзерләнгән, ләкин килә алмаган. Рамил, азнакай якларына сиңа зур сәлам җибәрәбез. Альбина, хәтерлисеңме, син безгә килдең дә, нәрсә бу, мин киләсем килә дип Альбина шунда янып китте. Безгә хат та язып салды. Ничек килергә була, шундый белешә дә башлады. Бик актив син, бик молодец кыз. Рәхмәт. Тагын син турында нәрсәләр әйтә алабыз, барысын да хәзер досьедан карап китәбез. Ляпочкина Альбина Фатый кызы 1986 елның 24 майында Азнакай шәһәрендә туган. Хәзерге вакытта Казанда яши. Белеме югары. 2008 елда Казан авиация институтының радиоэлектроника факультетын тәмамлаган. Гаилә хәле кияүдә. Ире Дмитрий белән 1 яшьтә 6 айлык уллары Вадимны үстерәләр. Альбина тиз кызып китүчән, тормыш яратучан, нечкә күңелле, аралашучан. Иң яратмаган әйберләре гаделсезлек, икейөзлелек. Альбина, менә хәзер инде хатында язганыңны сөйли аласың. Ни өчен син үзгәрергә телисең? Мин һәрвакыт рәсем төшерергә яратадырым. Менә күпме үземне хәтерлим. Менә кечкенәдән, менә балалар бакчасына йөргәндә дә мин һәрвакыт рәсем төшергәнем. Яңадан инде мәктәптә укыганда мин төрле түгәрәкләргә йөрдем. Әмма ләкин именно рәсем түгәрәкләре күбрәк тә миңа ошыдыр. Һәм анарасын мин рәсем мәктәбенә дә укырга кердем. Әмма төрле сәбәпләр аркылы аны ташларга туры килдем. Һәм мин бүтән йөрмәдем. Анарасын мин кердем инде Кайга, технический факультет. Кайны тәмамлагач инде урнаштым эшкә. Шул сфера буенча инде. Эштә минем күңелемдә һәрвакыт менә шундый уйлар бар. Менә мин икенче якка барсам укырга. Бәлкем син дизайнер булып киткән булыр идең, ниме? Художник. Бер качан да ул баштан чыкмады. Буш вакытлар булганда да идея инде менә рәсем төшереп мин бик ясарга яратам инде. Менә мин офиста эшләгәч тә, шундый технический факультетта укыгач та, мин гомер буена, беләсезме, шундый күбрәк классик стилендә йөрдем. Шундый беләсезме, бүтән карарак, шундый серерак төсләрдә бүтән киемнәр. Минем уйлавымча, менә минем тышкы кыяфәтем үзгәрсә, минем эшемдә дә менә вдохновение да инде була име? Стимул килә. Икенчедән
Минем уйлавымча, кеше барыбер үзгәрә ул тышкы кыяфәтеннән башлап. Бик кызыклы момент, димме? Альбина монда килеп утырганда мин аңа карадым да, уйладым, менә мин аны шулай күрәм. Шуны шулай кисәргә кирәк, мен шулай кисәргә кирәк. Аха сөйли башлады да, алаймы? Эчке натурасын ачып бирде шушы сөйләме аркылы, үзен тотышы аркылы. Һәм гомумән анда минем башымда икенче образ. Индер йомшаклык, индер менә бу хиссилекне чыгарып бирәсе килә, чыгарып күрсәтәсе килә. Минемчә, ул хәзер эшкә йөрми, аңа классика кирәк түгел, дресс-код шулай ук. Һәм без аны шундый иҗади образларда күрербез бүген. Һәм мин аңа шундый трендлы образлар сайларга тырышырмын. Һәм шулай ук романтик образлары булыр. Аның бите аппак кагыз бите кебек, чөнки анарга ничек буясаң да анарга бөтенләй бер туры килә. Кайбер кешеләргә бик күп косметика кулланырга ярамый, чөнки алар картаеп китәргә мөмкин, яисә килешми инде. Сезгә ничек буясагыз да, стрелка ясасак та, төрле смокиме, төрле макияжлар барысы да туры килә, чөнки сезнең битегез шундый матур. Һәм менә монда битләрне биттегене мастер-классларга алалар, әйме? Бөтен нәрсә туры килә. Менә монда Альбина кием турында әйткән булса, мин шундый караңгырак төсләр яратам, шундый классик стильдә йөрим дип. Ул инде чәчен нинди генә төскә буямаган. Сез аралашып алдыңмы? Аралашып алдык, съемка алдына 1-2 минут үтте. Минем чәчем нинди генә төстә булмады. Кара да булды, ак та булды ди. Шуңа күрә инде без монда күбрәк чәчнең укладкасына игътибар итербез. Син иҗат кешесе буларак без сиңа бик кызыклы һәм алга таба һәм алда сиңа кирәк булачак бер мастер-класс ясаячак. Рәхмәт. Шуңа күрә бүген көнеңне Алла бирсә безнең белән бергә матур итеп һәм файдалы итеп үткәрерсең дип ышанабыз. Дуслар, сез бездән аерылмагыз, бу мин тапшыру һәм без үзгәреш этапларын башлап җибәрәбез. Киттек. Дуслар, иң беренче чиратта без пәрдә белән көзгене каплау турында да онытмыйбыз. Ярый әле буй бар. Буй һәм үксәләр көзгене тулысынча каплап куябыз. Альбина, син үзеңне беренчедә күрә алмаячаксың. Аңламыйча мондай процесс киттеме? Зилә, без төзегән план буенча хәзер буй чәчне берничә тонга агарта. Сез барысын да үзегез күзәтеп тора алырсыз. Шулай ук Зилә бүген сезгә кыш көне салкын һавада чәчләрне ничек тәрбияләү хакында да сөйләп китәр. Тыңлап кына калмагыз, әлеге киңәшләрне реаль тормышта, практикада кулланыгыз. Барлык игътибар Зилә белән Альбинага. Кыш көне безнең чәчләргә махсус тәрбия кирәк. Моның өчен чәчне юганда да шампуньны махсусын сайларга кирәк. Ул инде сульфатсыз, әшәке сабыннарсыз булырга тиеш. Тагын махсус маска кулланырга кирәк иде. Ул инде майландыра торган булырга тиеш, авыррак. Чәчнең бөтен магнитларын, шу ачык кабыкларын каплар өчен. Маска кулланганнан соң бальзам кулланасы түгел дигән сүз түгел. Маска кулланганнан соң бераз гына бальзам белән чәчне дә чайкатып алырга кирәк. Инде бальзамнан соң 1-2 тамчы май да сөртеп җибәрсәгез чәчегезгә, бердән ачар булмас. Хәзер мин безнең героинябызда бу бар тәрбияне күрсәтәчәкмен. Маска кулланыр алдыннан чәчнең бөтен күбеген юып төшерергә кирәк. Масканы кулланганда чәчнең төпләренә тигезмәскә тырышыгыз. Төбенә тигезсәгез, ул сезнең чәчегез майлы һәм бик үк чиста булып күренмәячәк. Аны буяганнан соң мешәттереп җыеп, үз эшләрегезне эшләп йөрергә мөмкин. Маскадан соң әзрәк бальзам алабыз. Бальзамны инде әзрәк алабыз һәм шулай ук чәчнең очларына гына сөртәбез. Маска безнең ачылып торган чәч кабыклары эченә керә, ләкин чәч кабыкларын япмый. Инде бальзам сөрткәннән соң шул ачык чәч кабыклары кире ябыла һәм безнең чәч тагын да ялтырабрак тора. Сөлге белән чәчнең артык юышын сыгып алабыз. Һәм шуннан соң 1-2 тамчы май гына чәчкә тамызып алабыз. Игътибар итегез. Моны чәчнең үзенә тамызмыйбыз. Шайтырып уч төбенә 2 тамчы.
Аны шайтырып ике уч төбендә жылытабыз. Қолар жылынғаштын шешке әкрен генә сөртәбез. Шундый җайлы һәм йомшак иттереп кенә. Тагын берәр-бергә игътибар итегез. Майның инструкциясында коры шешкә генә буярга дип язылган булса, аның бер үк юеш шешкә буyu күрмәгез. Чөнки мондый майны юеш шешкә буяганда һәм аннары фен белән киптергәндә сезнең шешегез яначак. Икенче төрле әйткәндә, ул тагын да катырак бузылачак һәм тагын да катырак корырак булачак. Һәм шуңа күрә башта шешегезне киптерегез, аннары гына шул майны буягыз. Безнең очракта бу майны юеш шешкә сөртергә кирәк иде. Хәзер инде шешне киптерәсе генә калды. Альбин таныш бул. Киемнәргә шушы матур бизәкләрне төшерүче дизайнер Алия. Карагыз әле, нинди матур бизәкләр. Бик зауыклы, барысы да бик матур. Но Алия, аңлавымча, син татар милләр наметларына түгел, монда күрәбез, ир-атларга шундый барста ясагансың. Тагын нәрсәләр ясыйсың? Ничек гомумән башланып китте бу процесс? Мин инде мәктәптә үк кулдан футболкаларга бизәк төшерү белән шөгыльләнәм һәм шул үземнең шөгыльне кулланырга булдым үземнең проектта. Һәм шулай итеп мин шулай татар орнаменты белән кызыксыну, аны дөрес иттереп куллану шулай итеп башланып китте. Бу бит чынлап та үзебезнең милли бизәкләр. Һәм футболкаларны түгел, күлмәкләрне, топикларны менә шулай итеп бизәргә мөмкин. Моны эшләргә авырмы, ничек өйрәнергә? Эшләргә авыр түгел, вакытны бик күп ала. Һәм шуңа күрә сабырлык, иң күбе сабырлык кирәк инде. Бик күп кешеләр әзер футболканы алырга да түгел әле, үзләренә эксклюзив рәсем үлеп чыгара сыралар бик күп кеше. Әле аларга мин аерым татар орнаментын кулланып, индивидуаль рәсем ясыйм эскизда. Алар миңа үзләренең шигырьләрен җибәрәләр, шигырьләр өстәп, яки инде язучыларның афоризмнарын өстәп, мин шулай свитшотлар, футболкаларны бизим. Ул инде аларның үзләренә эксклюзив кием. Кызык, мәсәлән, шундый ук гаилә лугы ясарга була, баласына да бер төрле футболка, әтисенә дә, әнисенә дә һәм язарган бала, әти, әни. Кызык бит, әйме? Кызык. Монда бар тик фантазияны эшкә җигәргә кирәк. Али, әйдә, Альбин эшләп карыйсың киләме? Әйдәгез, дуслар, эшлик. Хәзер без сезгә барлык процессны күрсәтәбез. Просто кисточканы алып, шулай итеп буйыбыз. Монда самое главное эскиз ясый белергәме? Эскиз. Ну, трафарет минем һәрберсе бәләкәй шундый кисәкләр, аларны уртага куеп, кикере-бөкре булмасын өчен дә карап. Сәнгать төзәтергә кирәк булачак. Төзәтәбез. Ой, что-то мен Синең мусая шешектән инде колбасага әйләнде зирәк. Шеш буявы тагын 15 минут торса, хәзер кире эффект китәчәк. Шуңа күрә без бу урында мастер-класска нукта куеп, Альбина белән кире шеш тарашханәгә барырбыз. Мин инде үземнән сезгә Альбина бүләк итеп, үземне шушындый авторский футболканы бүләк итәргә булдым. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай итеп куанып, илһамланып киеп йөрегез. Бик зур рәхмәт, әлбәттә киермен. Рәхмәт, Алия, рәхмәт. Күрәсең, инде яшьләребез бар, милли бизәкләр белән футболкаларны матурлыйлар. Аларны чынлап та джинсы белән дә киеп куярга була, итәк белән киеп куярга да була. Молодцы, кызлар, молодцы. Альбина, рәхәтләнеп киеп йөрерсең. Алия, без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт бик. Кызлар, күрәсең, телисез икән, өйрәнергә була, килеп телисез икән, мондый футболкаларны киеп дөньяны бизәргә була. Рәхмәт бик зур. Без хәзерге вакытта Альбинаны спа процедурага яткырдык. Шуңа күрә монда кычкырып сөйләшергә ярамый. Хәзер үз эшенең остасы Юля массаж ярдәмендә мануаль эстетик коррекция ясый фигурага. Күрәсезме, ул үзе әйткәнчә аны сулата, төрле хәрәкәтләр, сез барысын да үзегез күзәтеп тора алырсыз. Без аларга комача аламыбыз.
Manual estetik massaj. Suluş tın yollarına ayrım könügüler işletip, ayrım texnika kullanıp massaj yasau. Massajның bu türü selametlendiriu hem kosmetik effekt biri. Kişinin emosional turuşun yaxşırta. Көп türlü ağrılarga karşı profilaktika bulup sanala. Hem stress'tan da azat ite. Анда эшей бер корректор, иннек һәм хайлайтер. Без битне формага кертер өчен корректор белән кулланабыз. Аннары йылы төсле иннекне сөртәбез, персик төстәге бик Альбинага туры килә торган һәм хайлайтер. Ул биткә ял иткән кыяфәт кертә. Faberlic'ning Super Brow дигән палетка белән без безнең Альбинага кашлар ясыйбыз. Аның кашлары булай да калын, ләкин аларга тез җитеп бетми. Аларга табигый тез ясар өчен менә мондый какао дигән тез белән кулланабыз. Белән без макияж ясарбыз. Кичкә классик макияж була. Dostlar, men topshiriq davom etay, sizga tushiraman. Bugun bizning geroinyaning ismi Albina. Albinaning shashi endi bo'yalgan, lekin u haliga kiyib bitmagan. Kiyibga shali u birozgina butun tusga kirashak. Vizajistlarimiz Dilara Talipova ham Alisa Tulынина makiyaj studiyasining bilgichi vizajisti Yekaterina ikkovlashib ishlay boshladilar. Ham ular Faberlic kosmetikasini qo'llanib, Albinaga hozir makiyaj yasaylar. Faberlic degandan do'stlar, sizga tushiraman. Faberlic kompaniyasi ham Yangi asr telekanali e'lon etgan beygi davom etadi. Hayratna sizning oqsholatda bo'lak o'tib mumkinligi bor. Narsalarga kerak. Bizlarga ham haligi make-upingizni tegishli hashtaglar bo'yicha Instagram sotsial shetlarini o'rnashtirishga. To'liq ma'lumot tnv.ru saytida kirasiz, Faberlic bannerina bosasiz, unda barisi yozilgan. Masalan, bu otna makiyajining temasi jilakli sheyk. Oqsholatda bo'laklar turida, prizlar turida Сегиз сағат вақытны біз Теравита сәләмәтләндіру үзәгендә уздырдық. Енді Альбина арып, ауызларын ук аша башлады. Альбина түс, тағын бірнеше секунд һәм біз әлігі күзгіні ашашақпыз. Сен әзірме? Әзір. Арыдың? Ардым. Ләкин нәтижесі сөйіндірсең мөһиме? Әйе, әлбәттә. Блондинкаларга бигрәк тә туры килә, алсу төсле помада. Менә Альбинага сөрткән кызлар игътибар итегез, күзенә ачкач карарсыз. Блондинка иде монда ашкыш сүз. Ишеттеңме? Блондинка дип тутырып әйтте Диләрә. Ашабыз. Аш, Альбина. Менимчә, күзләр слишком темный. Bu benim fikrim. Темный, bu сиңа караңгы кебек тоеламы? Син белән бизәнмисең, име? Юк, бизәнәм, но Булай бизәнгәнең юк. Чәчне әйтсен безгә. чәч. Әле мин күнегеп бетмәдем. Ага. Ну син бит блондинка булганың бар. Кайчандыр. Блондинка түгел, инде минирование буенча туш ясаганым бар. Әле пока әйтә бетерә алмыйм даже бүтән фикерләремне. Киемгә әйтерсең. Ул әле үзен карый. Ләкин миңа бу реакция ошый.
Чөнки анда үзгәреш бар, ул моны күрә, һәм хәзер аның башында анализ бара. Һәм ниһаять, соңгы этап. Үзгәрешнең соңгы этабы без инде әзер образны туганнарына, дусларына күрсәтәбез. Безнең команданы инде сез беләсез. Ә менә минем янәшәмдә ул Альбинаның иң якын кешеләре. Дус кызы Фәридә. Фәридә исәнмесез? Исәнмесез. Һәм аның тормыш иптәше Дмитрий. Дмитрий вообще не понимает татарского языка, поэтому мы с Дмитрием пообщаемся на русском, да, Дмитрий? Без проблем. Без проблем. Дмитрий, Альбина очень боится вашей реакции. Вы думаете? Она об этом говорила. Муж сказал, что если мне отстрижете волосы, ему это не понравится. То есть, либо она это выдавала за ваше мнение, говоря свое, либо это на самом деле так. На самом деле я очень ценю ее волосы, у нее прекрасные волосы, длинные, Ценил, красивые. надо говорить. Ценил меня, не пугайте меня так. Шучу. Шақырамыз, достар, шақырамыз Альбинаның бірінші образы. У меня мындай хәзер. Альбина! Ну? Ничего себе. Очень необычно, но в стиле жены. Дело в том, что она у нас экспериментатор в принципе во всем, вот, но, как говорится, в стиле ее экспериментов. Бу образ аны аша, күңелен аша, бик матур һәм шундый стильле леди кебек, шундый городской casual булды. Альбина шундай ижади булганга күрә, анарга шундай туры килә бу образ. Әлбәттә, аның яулыгы, менә булай итеп, Лениза шундай матур итеп чорнаган. Бу яулыкмы ни Лениза? Әйе. Гадәттә бит художниклар, рәссамнар я берет киеп куялар, я шляпа, я шарф. А менә монда икенче төрле тәкъдим итә. Аксессуар. Дөресен әйткәндә, мин әлеге образларны үземдә беренче мәртәбә күрәм. Мейкап бар безнең, прическа бар, ләкин образ тулы булсын өчен әлбәттә кием кирәк. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, Альбинаның икенче образын каршы алырга әзер булсагыз, без аны чакырабыз, шулай бит? Альбина, рәхим ит, күрсәт. Бу бик трендлы шундый кием, катлаулы. Киябез водолазканы һәм өстән киябез күлмәк, пиджак, кардиган. Хатын-кызлар, исегездә калдырыгыз. Шифон күлмәкләр өстенә свитер киеп куярга да була. Менә ишеннән дә күреп торасыз, астыннан да водолаз киеп калдырырга була. Барысы да бик җылы булып тоелачак, стильле һәм мондый күлмәкләрне хәтта кыш сезонында да кию бик мөмкин. Альбинага шуның кадәр килешә бу образ. Ул шундый затлы күренә бу образда. Минемчә, бу образны чынлап та Альбина ничек ачып җибәрде. Беренче образда ул әлләнчек кыенсынып торса, менә бу күлмәктән ул чынлап та шундый ышынып чыкты. Менә монда бу бәләкәй сумочкасында аны шундый бәләкәй генә блокнот, һәм анда ниндидер карандаш, краскалар сыман. Ул хәзер чиремгә утырыр да рәсем ясый башлар сыман. Без сезгә Альбинаның 3нче образын тәкъдим итәргә әзер. Каршы алабыз, Альбина. Ой. Вау, супер. Мин Дмитрийга карап күрдем инде, аның күзләре ялтырый башлады. Яна башлады. Альбина күлмәге сыман. Шундый кичке образ Лениза сайлаганнарга шундый матур килешеп тора торган. Менә Альбинаның чәч төсе шуң кадәр натураль. Монда инде без AirTouch дигән технология белән кулландык. Шуңа күрә ул чәчен буямаска мөмкин. Бу чәч буяу белән ярты ел йөрергә була. Менә шул чәч бераз гына сарыланырга мөмкин, краскасы чыгып. А булай аның үскәне бөтенләй күренмәячәк. Шуңа күрә бик уңайлы буяу, бик озак вакыт ала торган, ләкин инде менә шундый матур. Альбина, ярым күлмәкнең артын күрсәтәбез без. Күлмәкнең артын карагыз, күлмәкнең арты, арты. Молодец, молодец. Миңа иң ошаган образ менә шушы 3нче образ булды. Кичке яңа ел образын тәкъдим иттек бүген сезгә. Дмитрий, что скажете? Превосходное платье, выглядит просто шикарно.
ей очень идет. Bizga gül aytalaringmi? Siz albatta stilistlaringiz qimmatli kiyimlar, qimmatli kiyimlar har vaqtni matur endi deb. Do'stlar, mana bu ko'lmakning bayasi e'tibor 2700. 2700 ga mana bunday kishki obraz. Shunga ko'ra izlay bilib izlasang, tegishli kishisi izlasa, shunlab da arzongina bayaga yaxshi deb kiyinirga mumkin. Albina, qutlaymiz, deymi? Hammani sening yaratgan turmush iqtishing shunday молодец, sen shunday tuzimlik bilan ketdi, o'zingagina qarab tura, hamma shunlab da bek aqlli sollayra. Mana shunday emotsiyalar yonida, mana shuni tinchlantirib turuvchi aqlli kishi bo'lirga tiysh. Birinchidan butun komandaga bek zo'r rahmat aytasi kela. Mening xalqim ul bek jingil tugul. Ham ani komandada bugun ko'rdi deb o'ylayman. Bugunlarda boshda menga bek o'xshab yetkirmadi durusin aytganda, endi butun obrazында ko'rgach, onarsini o'zingga nishikdir elashgach, menga borasida bekda o'xshadi. Ham butunlay nishikdir men o'zimga ikkinchi yitirib qaradim. Qiziqli, yoqti kishilar bilan bir kun o'tkaruv, u o'zi bir gumur shekilli, o'zi bir baxt shekilli menimcha. Albina, obrazing bor, yaratgan ering bor. Quchoqlashingizda birga matur etib yasharga sizga Xudoy nasib etsin. Kelajak yangi yillar bilan sizni. Do'stlar, men Gulnaz Safarova ham Shin professionallar komandasi sizga bu atnada da sog' bo'ling'iz deymiz. Kelasi atnaga xatlab. Esan sog' bo'ling'iz. Волга-радиусы при поддержке телеканалов «Татарстан. Новый век», ТНВ «Планета», телеканала «Майдан» представляют самое долгожданное музыкальное событие уходящего года. 6-ю церемонию вручения национальной музыкальной премии «Алтын Йолдыз». Мы вместе зажигаем звезды. 8 декабря. Пирамида.